Хәзер эфирда матбугат күзәтүе, аның белән сезне журналист Миңназым Сәфәров таныштыра. Хайырлы көн, мөхтәрәм телевизор караучылар. Татар матбугатындагы кызыклы язмаларны күзәтүебезне дәвам итәбез. Тамашачыларга мәдәният дөньясында тапшыру алып баручысы, яшьләрнең калиб җыены җитәкчесе һәм Кариев театры директоры буларак билгеле булган Гүзәл Сагыйтова Казан мэриясенә түрә итеп билгеләнгәннән соң үзгәргәнме? Ул бүген дөньяга нинди күзлектән карый? Аның милли проблемаларга карата булган фикере ни дәрәҗәдә үзгәреш кичергән? Идел журналының баш мөхәррире Гөлүсә Закирова бу сорауларга җавапны үз эзләргә булган. Кыскасы, бер тunda укыла торган язма килеп чыккан. Безнең татар бик күп милләткә туфрак булган яхшы беләбез. Ләкин бу закончалыкны бузучы милләттәшләребез дә җитәрлек икән. Идел журналындагы Алманиягә китеп, ике баласына да татар исемнәре куеп, аларны һәм алман ирен татарча аралаштырырга, татарча җырлатырга җаен тапкан шундый көчле хатын-кыз Гөлнур ханым Даутова турындагы язманы горурланып та, сөенеп тә укыйсың. Гомумән, соңгы вакытта яшьләр журналы күзгә күренеп үзгәрә, кызыклы, гыйбрәтле язмалар саннан-санга арта. Яңгыр кирәк. Ватан Татарстан газетасы әлеге җан авазын үзенең беренче битенә укшарган. Республикадагы 43 районның 38-дә корылык буенча гадәттән тыш хәл режимы кертелгән мәлдә хәлләребезнең аеруча мөшкил икәнлеген аңлыйсың. Икмәк, печән, уңмаган елны, сөт, ит ризыкларының кайсы якка ничек үзәсендә чамалау авыр түгел. Дөрес, республика җитәкчелеге корылыктан зыян күрүче хуҗалыкларга дәүләттән ярдәм булачак дип ышандыра. Татарстан премьер-министры урынбасары, авыл хуҗалыгы һәм азык-төлек министры Марат Джаббаров әйтүенчә, хуҗалыкларга дәүләттән истәмә ярдәм чаралары да карала икән. Пай җирләреннән файдаланган өчен, мәсәлән, түләү быел гектарына 800 сумнан да ким булмаска тиеш. Сыер асраучылар өчен дә субсидия алданрак бирелергә тиеш дип ышандыра министр президент катнашындагы утырышта. Газетада шулай ук танылган татарлар белән әңгәмәләр, дөньяның кайсы якка баруын шәрехләгән язма һәм киңәш табышларга зур урын бирелгән. Тормышыбызда бер-бер артлы чыгып торган авырлыкларны, кешелегебезне җүми генә үтә алсак иде дигән теләктә бүгенгә сезнең белән сау булашам. Исәнлектә күрешик.